Салам җәмәгать, сез үзегезнең кайда икәнегезне беләсез. Минем сезгә әйтер сүзләрем бар, шуңа күрә бу видеоны азагына чаклы карап бетергезме? Хоп, кайнар кулны үтә. Видеолар бераз сирәк чыга башлады, сиздегезме? Видеоның сыйфаты арттаны сиздегезме? Әз генә, бераз гына. Туйылыр туйылмас гына. Туйымлап булмастай гына. Сиздегез инде алайса. Менә шуңа видеоларда чыкмый, узак чыга, сирәк чыга хәр. Гадәттән тыш уйлаганнан соң шундый нәтиҗәгә килдем җәмәгать. Булгач булсын, булдырдымлык булсын, булса булмаса далык булмасын дидем. Хәбәрем шул җәмәгать. Хәзер видеолар сирәк чыгачак. Ләкин мин аларның сыйфатын арттырам. Һәм сүз уңайыннан сыйфат арттыру дигәннән, мен хәзер яңа шәп объективка акча җыям. Аның турында аерым бер видеода төшергән идем инде. Сылтамасы менә монда аста, һәм менә монда булырга тиеш, яме? Кирип карагыз, сорауларыгыз булса, сорауларыгызны бирегез. Бөтенесенә җавап бирәм. Турыдан-туры ничек бар шулай әйтәм. Һәм инде рәхмәтханәмне шунда ук аста, тасвирламада һәм иң беренче беркетелгән комментарийда булачак, яме? Бүгенге көндә 15 мең рубль акча җыелды җәмәгать. Шактый гына күп кеше җибәрде. Бераз үзем дә истәдем һәм 15-кә түгәрәкләдем шулай. Тагын ни бары 50-не җыйсак, булды әзер. Акча җыелып бетәчәк Алла теләсә һәм алачакбыз. Барлык ярдәм итүчеләргә ат башы хәтле зур рәхмәт. Ат башы бәләкәй була. Барлык ярдәм итүчеләргә атның арт боты хәтле зур рәхмәт җәмәгать. Шуның белән шул җәмәгать видеога лайк куегыз, дусларыгызга җибәрегез. Караганыгыз өчен рәхмәт. Бигрәк тә видео чыгармый кайда гына йөрисең, нишләп кенә ятасың син диючеләргә. Һәм киләсе очрашуларга кадәр. Кем белән? Нәрсә дип сөйләшәбез? Нәрсә кирәк? Нәрсә дип? Нәрсә? Магазинга гына киткән идем. Уже башка кеше утыр. Син нәрсә димсең миңа? 20 dakika. Ник сакалын кырмадыгыз димме? 20 dakika нәрсә дигән? 20 минут. Нәрсә алдың? Сөт бармы? Бар. Минем сөтме? Шулай җәмәгать, Төркиядә урамда йөрсәң, шундук татарларны очратасың. Төркиядә татарлар һәр төрекләргә караганда күбрәк җәмәгать. Шуңа күрә сез дә килегез әйдә. Күбәйик, ишәйик. Истанбулдагы псиләр хәтле булыйк. Күңелле булачак. Тагын түгел.